давайте вместе помолимся. Ведь иногда бывает, что, бывает, никогда не молились. Откровенно, бывает так вот в суете живем. Но давайте пусть этот день сегодня будет тот первый, когда мы начнем молиться. Тот первый, когда, может быть, никогда не крестились, мы начнем креститься. Небеса сегодня тоже ликуют рядом с нами. Спашабыз Аллаға башырыйық, келегі спашалыбыз Христосқа жығылып башырыйық. Ey Xuday, халқыңны сақла, жұртыңа бәрәкәт бир, Инжиле басырға қуат бир, ашы. Ауылыбыз элек бик динле булган. Ауылыбыздан 6 яшьмер егет Үзәк Керәшен мәктәбендә дини белем алган. Метрика кенәгәләренә караганда, авылыбызның 50ләп кешесе службалардан соң җазыга иткән. Бу соннар бәйрәм службаларында тагын 2-3 мәртәбә күбрәк булган. Керәшеннәрдән бердән-бер изге Петр Гавриловның менә шушы чиркәүбездә киләү иткәне билгеле. Ул авылыбызның беренче священнигы Семен Гавриловның бер туган энесе. Малиновский проекты белән җиткерелгән бу чиркәү 1890 елда аңа нигез салына. Һәм 3 ел дигәндә аны файдалануга тапшыралар. Менә уйлап карагыз, бу вакыйгага быел 135 ел. Бу чиркәүне җиткерер өчен изге синод күп күләмдә акча биргән. Алабугадан Стахиевлар күп акча күчергәннәр. Һәм әлбәттә шушы җирле халкыбыз үзенең зур гына саллыгына өлешен керткән. Менә бүген шушы чиркәүне безнең авылдашыбыз Александр Петрович Аксаков бер үзе күтәрде менә бу чыгымнарны. Мин гел әйтә киләм, Владимир авылы ул үзенең данлыклы артистлары белән генә түгел, Александр Петрович Аксаков кебек эшкәртәләре белән дә бәхетле. Минем әтиәнием гел әйтә торган иде. Владимирда анда затлы нәселләр күп. Владимирда укымышлы халык ди торган иде. Менә бүген Аксаков Александр Петрович менә шушы затлылыкның бер мисалы булып тора. Динле булыйк. Бу чиркәүбез буш тормасын. Божий народ Керяшина дигән исемне гырур итик. Вера, она всегда для нас была основой жизни, государственности.